Хәерле кич, сез Мөслим телевидениесе тапшыруларын карыйсыз. Яңалыклар чыгарылышы белән студиядә мин Римма Авзалова. Җирлегебездә булган вакыйгалар турында кыскача. Район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсеннән алынган мәгълүматларга караганда, барлыгы 46 мең гектарда сабан культуралары чәчелде. Бу, билгеләнгән планның 89 проценты дигән сүз. Туган як агрофирмасында, Әюпов һәм Исламов крестьян-фермер хуҗалыкларында чәчү төгәлләнде. Игенчеләр бүген чәчүлекләрдә чүп үләннәренә һәм корткыч бөҗәкләргә каршы Көрәш башлады. Шул ук вакытта, тамырдан тукландыру да бара. Август-Мөслим агрофирмасында эш барышы турында Әлфинур Ногманова репортажы. Август-Мөслим агрофирмасы быел 10 мең гектардан артык мәйданда язгы культуралар чәчәчәк. Быел да югары табыш китерүче культураларга өстенлек бирелә. Өстенлек бирелә быелгысы елны безнең югары керем бирә торган майлы культураларга. Рапс 5000 гектардан 5246 гектар булачак. 2945 гектарда көнбагыш була торган була. 8000 гектардан артык майлы культуралар игеләчәк. Борчак мәйданы бик күпкә арттырылды. Узган ел 1117 гектар, быел 2655 гектарда чәчелә. Бүген агрофирма игенчеләре арпа, солы, борчак чәчүне төгәлләп, язгы бодай, рапс һәм көнбагыш чәчү белән мәшгуль. Ел уңышы астына тәэсир итүче матдә дә исәпләгәндә һәр гектарга йөзәр килограммнан артык минераль ошлама да кертелә. Җиде чәчү агрегаты эшли бөртекле һәм майлы культураларда һәм менә көнбагыш чәчергә чыкты ике көн элек Ике яңа темпы чәчкече, тугыз чәчкеч эшлидер иде. Бүген икесен инде җибәрәбез Минзәләгә. Җиде чәчкеч кала монда, Мөслим зонасында. Агрофирманың Үрәзмәт участогында агрегатлар бодай чәчү белән мәшгуль иде. Югары җитештерүчән чәчү комплекслары чәчүлек орлык һәм минерал ашлама төягәннән соң басу түренә юл ала. Язгы кыр эшләре ике сменада өзлексез чәчү белән бара. Бүгенге көндә участокта җиде агрегат чәчә, өч агрегат язгы бодай чәчеп тәмамлап киләләр бүгенге көндә. Рапс чәчүне башладык. Көнбагыш чәчүдә ике агрегат шулай ук. Агрегатлар суткага нинди булуына карап 140 ар, 200 гектарда җир эш башкаралар. Узган ел язгы кыр эшләре нәтиҗәләре буенча районның кыр батыры исеменә лаек булган Динар Муллин быел да сынатмаска исәпли. Эшләү өчен бөтен шартлар да бар, смена нормаларын арттырып үтибез, ди Динар. Безнең агрегат инде 12 метр да 20 сантиметрны алып бара инде, киңлеге инде. Ә болай норма инде безнең 56 гектар, норма смена инде. Төрлечә инде, погода әйбәт булса инде эшләп була инде, погода позволяет итсә инде. Болай әйбәт эшләнелә инде. Нормадан артыгын үтәп барабыз. Болай эшләү өчен шартлар тудырылганмы сезгә? Ә инде алып килеп торалар, семенасын алып килә, ашламасын алып киләләр инде. Әлфинур Ногманова, Динар Минһаҗев, Мөслим телевидениесе. Узган атнада илебез, шул исәптән җирлегебез дә бәйрәм рухында яшәде. Бөек Җиңүнең 74 еллыгын билгеләп үттек. Мөслим бәйрәмгә зур әзерлек белән килде. Кызганыч, сугыш ветераннары саны гына елдан-ел кими. Районыбызда сигез сугыш ветераны яши. Шуларның берсе, Мөшәрәфә Шәйхуллина, Әмәкәй авылы җирлегендә гомер кичерә. Әмәкәйдә узган бәйрәмнән Лилия Шәймиева репортажы. Әмәкәй авыл җирлегендә Бөек Ватан сугышында Җиңүгә 74 ел тулу уңаеннан оештырылган бәйрәм чарасы аеруча матур итеп әзерләнгән иде. Район сәнгать мәктәбенең тынлы уен кораллары оркестры җирлекне тантаналы моңга күмде. Бәйрәмне ачып, район башлыгы урынбасары Азат Әхмәтҗанов җылы тәбрикләү сүзләре җиткерде. Җитәкчелек исеменнән һәм шәхсән үземнең исемнән Бөек Җиңүнең 74 еллык бәйрәме белән тәбрик итәсе килә. Бик матур чаралар үтте республика буенча. Бүген инде барлык авылларда, барлык авыл җирлекләрендә безнең бәйрәмнәр үтә. Еллар үткән саен Җиңү бәйрәменең әһәмиятен, рухи дәвамчылыгын ныграк аңлый барабыз. Тугызынчы май безнең өлкән буынның күз ачы күз яшьләре аша, ачлык, ялангач аша табылган иң мөһим көннәрнең берсе. Сугышта һәлак булганнарга рәхмәт һәм дан хисләрен белдергән җырлар, шигырьләр дә яңгырады. Мәктәп укучылары чыгышлары бер генә кешене дә битараф калдырмагандыр. Хөрмәтле авылдашлар, балалар, барыгыз исеменнән дә бүген бәйрәм көне белән бөтен ветераннарны, сугыш ветераннарын, хезмәт ветераннарын Бөек Җиңү көне белән тәбрик итәм. Аларга Алдагы көннәрендә дә ныклы сәламәтлек һәм озын гомер телим. Обелиск алдына веноклар салганнан соң, укучылар ветераннарга рәхмәт сүзләрен җиткерделәр. Авыл мәдәният йорты каршында оештырылган бәйрәм сый тулы чәй өстәле артында дәвам итте. Сугыш фаҗигаләрен онытырга мөмкин түгел. Ачы сугыш сөреме бер генә гаиләне дә читләтеп үтмәде. Фронтка китүче авылдашларның яртыдан артыгы чит-ят җирдә ятып калды. Әмәкәй авыл җирлегеннән 380 кеше сугышка китә. Аларның нибары 87 се генә туган якларына әйләнеп кайта. Кызганычка каршы, ветераннар сафы, тыл батырларының сафы елдан-ел сирәгәя бара. Бүген авылда бер Бөек Ватан сугышы ветераны гына гомер кичерә. 98 яшьлек Мөшәрәфә Шәйхуллина бу көнне Татарстан Республикасы Президентының котлау открыткасын һәм күчтәнәч пакетын кабул итеп алды. Илләр тыныч булсын инде. Әни әле пока яшәсен. Әле безнең ул терәк. Балаларга сәламәтлек, балалар бик ярдәм итә, кайталар, мунчасын кертәләр, мунча ягарга. Шул инде безнең, шул иң кирәкле әйбер сәламәтлек һәм ил тынычлыгы булсын инде. Иске Карамалы авылында да бәйрәм мизгелләрен тамаша кылырга өлгердек. Бөек Ватан сугышы ветераннарының агач кысалардагы фотосурәтләрен тоткан малай-кызларның шатлыклары чиксез иде. Хөрмәтле авылдашлар, хөрмәтле райондашлар, сезне язның шушындый матур көне, Җиңү бәйрәменең 70 ел, 74 еллыгы белән тәбрик итәм. Хәзергесе вакытта безнең районыбызда бик әз калдылар сугыш кырыннан исән-имин кайтканнар. Исән булыгыз, исән-имин яшәгез. Иске Карамалы авылында узган бәйрәм чарасында районның Иҗтимагый совет рәисе Рушат Солтанов та катнашты. Лилия Шәймиева, Динар Минһаҗев, Мөслим телевидениесе. Ташъелга авылы халкы өчен быелгы Җиңү бәйрәме аеруча истәлекле булды. Быел авылда яу кырында һәлак булганнар истәлегенә һәйкәл ачылды. Авыл халкының сөенечен Фәридә Гайнетдинова уртаклашты. Ташъелга авылында яшәүчеләр быел Җиңү бәйрәмен истәлекле вакыйга белән каршы алдылар. Ташъелга авылыннан сугыш кырларына 200 дән артык кеше китә. Сугыш кырларында аларның йөздә алтысы вафат була. Фронттан исә 74 кеше әйләнеп кайта. Әмма алар да инде бүген мәрхүмнәр. Бүгенге көндә безнең авыл советы җирлегендә бөтенесе алар 8 кеше ветераныбыз яши. Әле алар һаман да безгә, балаларыбызга үрнәк булып, киләчәк буынга үгет-нәсыйхәт биреп, тарихны саклап яшиләр һәм буынга буынга, буыннан буынга күчереп торалар. Обелискны ачу тантанасында авылда яшәүче тыл ветераннары, сугыш чоры балалары гына түгел, ә бүгенге көндә күрше-тирә авылларда, башка җирләрдән кунакка кайткан авылдашлары, ташъелгалылар да катнашты. Район мәдәният бүлеге җитәкчесе Ирек Салихҗанов та район башлыгының бәйрәм тәбрикләүләрен, матур теләкләрен җиткерде. Район хакимияте башлыгы Рамил Хәмзович Муллин исеменнән, шәхсән үземнең исемнән барыгызны да менә шушы зур күркәм бәйрәмебез белән, Бөек Җиңүнең 74 еллыгы белән ихластан сезне котлыйбыз. Сезгә бары тик саулык-сәламәтлек булсын. Әле өлкәннәребезгә бик озын озак еллар менә шушы матур тормышта, аяз күкле якты тормышта Мул табыннар артында яшәргә язсын. Обелиск алдындагы кызыл тасманы авыл җирлеге башлыгы Радик Сафиуллин, тыл ветераны Кәүсәрия Сәхәбетдинова һәм Әфган сугышы ветераны Әнвәр Булатов кистеләр. Спасибо дедушкам, бабушкам, которые прошли войну. Кто жив остался, кто умер. Кто трудился во славу нашей победы. Наша победа – это победа всего народа. Русских, татар, башкир, чуваш. Все участвовали, все Поволжье, весь Кавказ, Средняя Азия. Поэтому делить сегодня нельзя. Чем дружнее будем жить, тем легче нам будет жить. Чарада катнашучыларны шулай ук авыл җирлегенең ветераннар советы рәисе Әбүзәр Габидуллин тәбрикләде. Бөтен авылларда кирәк. Мин күрәм менә тугашлардан үтә, мин күп йөрим, күп йөргәчтен инде бөтенесен дә күрдем, авылларда ясадылар. Шушыны Сафиуллин үзе йөреп, бөтен нәрсә каршы булучылар да булды дип даже. Моңа ничек каршы буласың? Бу бит халкыбызны онытмаска, үзебезнең сугыш вакытындагы, сугышка китеп исән кайтканнар, һәлак булганнарның безнең көзгебез югыйсә. Чара район мәдәният йорты җырчысы Гүзәл Галиева, саксофончы Рифат Бәдретдинов, авыл җирлеге үзешчәннәре һәм якташ җырчылары чыгышлары белән үрелеп барды. Фәридә Гайнтинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Мөслимдәге Сугышчан һәм хезмәт даны мемориал комплексында да капиталь ремонт ясалды. Биредә брусчатка алыштырылды, төзекләндерү эшләре алга таба да дәвам итәчәк. Апрель-май дәвамында мемориаль комплекста өмәләр барды. Оешма-предприятие хезмәткәрләре җыештыру, чистарту, төзекләндерү эшләрендә дә актив катнашты. Бөек Җиңүнең 74 еллыгын илебез зур әзерлек белән каршы ала. Мөслимебездә дә бу бөек дата уңаеннан күләмле генә эшләр башкарылды. Бар эш ветераннарыбызны хөрмәтләү максаты белән планлаштырылды. Тугызынчы май бит инде ул безнең өмәләр булып тора инде ел саен. Теләп киләбез инде без. Ни өчен дигәндә, безнең инде әби-бабаларыбыз сугыш чорын үткән кешеләр, аларның рухлары шат булып ятсын дип, без инде эшләргә тырышабыз. Чиста булсын дибез, кайткан райондашларыбызга матур булсын дибез. Тугызынчы майларны үткәргәндә дә, гомумән, яу кырында һәлак булган райондашларыбызның истәлегенә куелган истәлек такталары, бюстлар, болар, җиңүче солдат һәйкәлләре, кыскасы, барысы да на да хөрмәт күрсәтелеп, Тугызынчы майны якты йөз белән каршыларга мөмкинлек булды. Нигездә районның Сугышчан һәм хезмәт даны мемориаль комплексы үзгәреш кичерде. Биредә өр-яңадан брусчатка түшәлде, бюстларның буяулары яңартылды. Пушкин урамын гына алсак та, урам буйлап бәйрәм әләмнәре куелды. Бәйрәм алды көннәрендә районның яшелләндерү һәм төзекләндерү үзәге хезмәткәрләре тарафыннан үстерелгән ләлә чәчәкләре бүген һәркемнең күзен ямьли. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Бәйрәмнәрдә ярминкә оештыру матур традициягә әйләнде. Беренче май көнне Мөслимнең Банк урамында бәйрәм ярминкәсе гөрләде. Җиңү бәйрәмендә үзәк урамда янәдән ярминкә оештырылды. Ярминкәдә шәхси эшмәкәрләр, фермер хуҗалыклары сату итте. Район халкының күңеле көр, кәефе күтәренке иде. Сыгылып торган сату киштәләре, балалар өчен куелган уен мәйданчыклары, үзешчәннәр чыгышы, райондашларыбыз ярминкәдән канәгать калды. Мөслимлеләр ярминкәләрне бик яраталар. Ярминкә мәйданына алар үзенә кирәк булган продукцияне алырга, сату нокталары белән танышырга киләләр. Ярминкәләргә дусларын, танышларын очратырга килүчеләр дә байтак. Шуңа күрә дә, һава торышы да матур булганда, ярминкә майданы гөрләп тора. Бәйрәм көнендә узган ярминкәгә дә райондашларыбыз бик теләп килделәр. Ярминкәләр безгә бик кирәк ул, ул халык белән аралашу. Хәзерге заманда бит инде бөтенебез үз-үзенә бикләнеп, өйдә ятуга тормыш корылып бара. Ләкин бу дөрес әйбер түгел. Безгә менә шулай аралашулар җитми. Бер күрешү үзе бер гомер. Ә инде бу ярминкәләр шушының бер төп чарасы. Кемдер үзенең товарын җитештереп сата, кемгәдер ул кирәк, ул аны сатып ала. Менә шундый сату алу матур тормышларда яшибез. Бәйрәмнәр котлы булсын, һәрбер җыллар тыныч булсын, имин булсын, Ходаем. Киң ризык, киң дәүләтләр белән, куанычлы сәламәтлекләр белән куанып кына, тыныч кына яшәргә язсын. Ярмарка ошый, шулкадәр бай, шулкадәр күркәм. Оештыручыларга рәхмәт, җитәкчеләргә рәхмәт. Илләр, көннәр тыныч булсын, халык мул, иркен тормышта яшәсен. Сатулар бик әйбәт, гөрләп бара. Сатуларны ала, әйберләребезне алалар. Көннәр матур, җыллар тыныч булсын, кайгы-хәсрәт бирмәсен. Барыбыз да матур, дус, тату яшик. Ярминкә мәйданында Туган як, Намус агрофирмалары, Хөснуллин, Хамадишин, Ибраһимова фермер хуҗалыклары ит белән сату иттеләр. Фаиза җитештерү кооперативы үзләрендә җитештерелгән сөт эшләнмәләре алып килгән иде. Утыздан артык эшмәкәр халыкка промышленность товарлары һәм азык-төлек тәкъдим итте. Бу көнне Дуслар Клаб каршындагы мәйданда балалар өчен уен аттракционнары да эшләде. Ярминкәгә килгән халык район үзешчәннәренең җыр-моңнарын тыңлап ял итте. Ярминкәгә килгән һәркем бу көнне күңел күтәренкелеге, яхшы кәеф белән кайтып китте. Фәридә Гайнтинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Җирлегебездә Ленд-арт фестиваленә әзерлек бара. Фестиваль июнь башында узачак. Ленд-арт, табигый ландшафт белән бәйле сәнгать. Бу көннәрдә Кояшлыкта әлеге сәнгать төре буенча укулар, мастер-класслар оештырылды. Тулырак Лилия Шәймиева. Мөслимнең Кояшлык ял паркында табигый материалдан ясалган әйберләр күбәер дип көтелә. Биредә талчыбыктан үрелгән шарлар да пәйда булды. Уникенче-ундүртенче май көннәрендә Казанский кул астында мөслимләр һәм күрше-тирә районнардан килгән кунаклар семинар, практик дәресләрдә катнаштылар. Без менә гади генә ботактан төрле скульптуралар ясыйбыз. Менә безгә инде Мөслимебезгә килде Вадим Казанский. Аның кул астында безгә эшләү бик рәхәт, бик дәрәҗәле кеше. Флорис Вадим Казанский белән эшләнгән әлеге шарчыклар Кояшлык ял паркының мәдәни учаклары булыр дип көтелә. Гади генә әйткәндә, көндез алар ял урынын бизәп торсалар, төнлә янып торачаклар. Приехал с целью проведения семинара по ландарту в преддверии международного фестиваля, который пройдет с 1 по 8 июня здесь, в этом парке. А сейчас мы, так скажем, готовимся и немножечко экспериментируем как раз в этом направлении. Гади генә ясалучы шарчыкларны семинарда катнашучылар күмәкләшеп, бергәләп эшләде. Монда безнең агроколледж студентлары да катнаша. Без менә бик теләп катнашабыз шушы семинарда. Менә агачтан төрле эшләр эшлибез. Бу әйбер безгә бик якын, без теләп катнашабыз. Әлеге шарчыкларны Вадим Казанский ленд-арт стилендагы фестивальнең яңа сәнгать юнәлеше, әлеге сәнгать юнәлешенең башы гына ди. Ник дигәндә, биредә беренче июньнән алып сигезенче июньгә кадәр зур халыкара фестиваль гөрләячәк. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Кояшлы көннәрдән мөслимлеләр шулай файдаланды. Җылыны яратсак та, һава температурасының югары булуы сәламәтлеккә зыян салырга да мөмкин. Эсседән ничек сакланырга? Коллегаларыбыз респондентларыбызга шундый сораулар белән мөрәҗәгать итте. Тугызынчы майдан соң көннәр шактый нык җылытып җибәрде. Кызу көннәргә берәүләр сөенсә, икенчеләре борчуга салынды. Чамадан тыш кызулык югары кан басымы белән интегүчеләрне хафага сала. Мөслимлеләр кызулыктан ничек саклана? Күләгәрәктә утырсаң әйбәт инде, ничек инде теге кояшка чыгып утырып булмый бит, карт кешегә шул шушындый кайда җил, кайда күләгә, шуны эзләп тә йөрибез инде. Нык кызу көннәрне авыр инде безнең ише кан басымлы кешеләргә. Менә урамга еш чыгасызмы? Урамга чыкмаска тырышам, ипигә генә барып кайтам. Ипи дә иртүк килсә, күләгәдә генә барып кала. Ну, көн үзәгенә барып калмый. Кояш чыкканчы ук торам мин. Эш булса. Уже сәгать җидедә эшне бетереп керәм, чөнки кояш кыздыра башлый. Быел бит яз коточкыч дисәң, коточкыч түгел инде, ну иртә килде бит, башка еллар белән чагыштырганда. Ана так, теге гасырның 26 елында булган шушы май аенда шушындый эсселек. Гасырга бер тапкыр килә, килә бит. Ничек сакланасыз соң кояштан, менә кызу кояштан? Өйдә, балыкта, су буенда утырабыз без. Онытылып китәсең дә утырасың инде, берни дә юк. Кипке киясең дә яхшы итеп. Кояшлы көннәр ни дисәң дә, салкын, яңгырлы көннәр белән чагыштырганда рәхәтрәк. Ләкин чама белән булганда гына. Тукай әйтмешли, яңгыры да вакытында явып, җиле дә вакытында искәндә, җәебез күңелле үтәчәк. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Интернет техника чорының бәласе, китап укучылар саны кими, китапка игътибарны арттыру, әдәбиятка мәхәббәт уяту максатында китапханәчеләр тарафыннан төрле чаралар, әдәби кичәләр, язучылар белән очрашулар, конкурслар үткәрелә. Китап корты әдәби фестивале дә шул максаттан оештырылды. Фестиваль Кояшлы Ык ял зонасында узды. Табигатьнең сихри почмагында ике-өч сәгать дәвамында шигырьләр, җырлар яңгырады. Әдәбият сөючеләр татар шагыйрьләренең генә түгел, дөньякүләм әдәбият әсәрләреннән дә өзекләр укыды. Тын алып өлгерергә кирәк. Әниемнең тәүге сүзен ишеткәч, тән чымырдап китте. Икебезнең дә күзгә яшь килде. Тик моны бер-беребезгә күрсәтергә тырышмадык. Китапханәчеләребез төрле ысуллар белән Район халкына китап пропагандалауда күләмле эш башкара. Төрле матур чаралар, язучылар белән очрашулар, китап конференцияләре, ярышлар уздыралар. Менә бүген без беренче тапкыр әдәби мирасыбызны пропагандалау, туган телгә һәм әдәбиятка мәхәббәт тәрбияләү максатында Китап корты дип исемләнгән әдәби фестиваль уздырырга уйладык. Бәйрәмгә якташ шагыйрьләр Факил Сафин, Лилия Садриева да килгән иде, алар үз әсәрләрен тәкъдим итте. Безнең Мөслимдә бик зур юнәлеш алып барыла бит. Әдәп, әхлак һәм рухи тәрбия бирү. Китаптан башка, әдәбияттан башка моны берничек тә биреп булмый. Чөнки безнең әдәбият ул этнопедагогика, этномәдәният, этнография Һәм инде алар бөтенесе безнең әдәбиятта бар. Шушы әдәбият аша без халкыбызга, бигрәк тә яшь буынга кирәкле бөтен нәрсәне табып бирә алабыз. Китап бирәм дигәч тә, Мөмкин түгел күрми китәргә. уйлар Чүп үләннәр үткәннәргә баскан йөгерә. ихатасын, Балачактан койма ук урынында онытылып, киртәләр. китап укый башлап, Янәшәдә иртәнгә төзек кадәр китап матур укулар. йортлар, төз урамны Аннан соң ул ямьләп китап торалар. белән Ул китапны йортларны хәләл укып көче төгәлләгәч, белән аннан хезмәт аерылмыйча, кешеләре якын дустың корганнар. аерылган кебек аерылмыйча Авыл йөрүләр. яши әле, Менә алга безнең кара. максат, Мәктәбе әлбәттә, бар, шул белем балаларны бирергә. киләчәктә Янәшәдә китап мәчет өйрәтү. калкып. Фестиваль барышында китаплар сату да оештырылды. Гомумән, бу көнне Кояшлыкта төп сәхнәдән һәм китап сатудан тыш, 9 мәйданчык эшләде. Балалар сәнгать мәктәбе укытучылары кул эшләрен тәкъдим итте. Рәсем сәнгате буенча мастер-класс та оештырылган иде. Мәкальләр һәм әйтемнәр тукталышы, тапкырларга табышмак, могҗизалар кыры. уеннары мәйданчыкларында балалар тапкырлыкларын сынады. Бәйрәмдә безгә бик ошады, анда төрле уеннар бар. Мин бер уенда шигырь яздым. Бәйрәмгә алдым шар, иң матурларын, күрегез сез иң затлыларын. И бүләк алдым. Яшем янып, яныбызда Ык буен. Бүген китап бәйрәме, көтеп алдык ел буе. Бу шигырьне үзең яздыңмы? Әйе. Ошадымы соң уен? Әйе, ошады. Бүген күргәнегезчә, олысы кечесе шушы матур язгы бәйрәмгә төшкән. Һәр бала үзебезнең туган төбәк шагыйрьләрен белергә тиеш, аның шигырьләрен, гомумән, китап белән кызыксынырга тиеш. Бу инде Безнең китапка мәхәббәт тәрбияләү балалар бакчасыннан ук килә. Һәм без дә бик яратып китапханәгә дә һәм һәрбер шушы китапханә оештырган чараларга да бик нык яратып, теләп йөрибез. Бәйрәмнең дәвамлы булуын теләр идем. Ел саен шушындый бәйрәмнәр оештырганда балалар да китапка тартылырлар, өлкәннәр дә кабат китапка икенче карашта үзләре яшь чактагы карашта булырлар иде дип уйлыйм. Дөнья мәшәкатьләре генә түгел, ә китап та рухи баету чарасы бит. Музей хезмәткәрләре үз мәйданчыкларын ретро стильдә бизәгән иде. Алар татар хатын-кызларының кул эшләрен күрсәтте. Фестивальдә катнашучылар Мин укырга яратам фотомәйданында мультфильм геройлары белән сурәткә дә төште. Тәмле аланда китап кортлары өчен ботка пеште. Шул рәвешле, өй, бакча эшләрен читкә куеп, мөслимлеләр Ык буенда шигырьләр тыңлап ял итте, җаннарына, күңелләренә рәхәтлек алды. Римма Авзалова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Райондашларыбыз гына түгел, читтә яшәүче якташларыбыз да авыр хәлдә калганнарга ярдәм кулы суза. Район мәдәният йортында узган хәйрия концерты шуның ачык мисалы. Концертны Азнакайның Өмет инвалидлар җыр һәм бию төркеме җитәкчесе Ләйлә Карамова оештырды. Концерттан кергән акча нәни райондашларыбызны дәвалау өчен тотылачак. Теманы Фәридә Гайнетдинова дәвам итә. Концертны читтә эшләп килүче Өмет инвалидлар җыр һәм бию төркеме җитәкчесе Ләйлә Карамова оештырды. Концертта Өмет төркеме солистлары, Сарман районы мәдәният йорты җырчылары, Иске Карамалы авылы үзешчәннәре, Азнакай шәһәренең квартет төркеме һәм башка сәнгать сөючеләр катнашты. Хәйрия концертларында йөреп, үзебезгә шундый энергия алабыз, ихлас алабыз, яңадан-яңа җырларга өйрәнәбез, матур итеп яшәсебез килә, чирләп ятасыбыз килми. Хөрмәтле мөслимнәр, сезгә мең рәхмәтен әйтәсем килә, шушы миңа ярдәм иткән өчен үзегезгә меңләтә кайтсын. Тагын менә шул рәхмәт сүзеннән башка бер сүз дә әйтә алмыйм. Мең рәхмәт. Хәйрия концерты районыбызның имам-мөхтәсибе Расих Каюмов вәгазе белән башланып китте. Тамашачылар һәр чыгышны көчле алкышлар белән каршы алдылар. Чыгыш ясаучылар үзләре дә Мөслимдә еш булуларын, Мөслим тамашачыларын яратуларын әйттеләр. Бик җылы каршы алды. Без инде менә бик менә күңелебез җылы, шундый, шундый яшәүгә көч, дәрт өстәп алып кайтып китәбез әйе бит. Без бушлай гына концерт куймакчыек һәм менә картлар йортына узган атнада без булдык та, анда бер кечкенә кызның чирләгәнен һәм Олы Чакмактагы кечкенә егеткә ярдәм кирәк икәнен белдек тә, ә нигә без ураза көнне менә шундый концерт куймаска икән дип уйладык та, әз генә булса да үзебезнең әлеге егет белән кызга дәваланырга Акча җыяс, халык салса, әлбәттә, бу безнең өчен зур шатлык булыр иде. Концерт башланганчы һәм тамаша барышында райондашларыбыз хәйрия ярдәме күрсәттеләр. Бу көнне концерттан кергән акча Мөслимнән Регина Аптеевага һәм Олы Чакмакта яшәүче Нәфис Гариповка тапшырылачак. Һәрвакыт шулай игелек кылып, ярдәмләшеп яшик. Фәридә Гайнтдинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. 15 май халыкара гаилә көне шул уңайдан Мөслим лицее территориясендә бүген гөлләр утырттылар. Бакча гөлләрен балалар әти-әниләре белән берлектә утыртты. Кичен укучылар әти-әниләре белән бергәләп кояшлыкта күңел ачты. Җирлегебездә үрнәк гаиләләр күп, шуларның берсе Лилия һәм Илнар Закировлар гаиләсе белән таныштырабыз. Закировлар Гаилә бәхет ачкычы исемле чарада да хөрмәтләнгән иде. Закировлар гаиләсенең тырышлыгы, булганлыгы капка төбеннән үк күренә. Чистартып, себереп куелган ишек алдында тузан бөртеге дә юктыр төсле. Бакчада беренче язгы чәчәкләр дә борын төрткән. Тәрәзә төпләрендә мулдан яшелчә үсентеләре утыра. Чәчәк гөлләренең дә исәбе юк кебек. Мин үзем инде бу тормышта бәхетле дип саныйм. Беренче инде ничек кенә булса да Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтле мин. Менә Тормыш иптәшем Лилия белән бу бу тормышта очрашуга, аның белән бергә булу да инде. Шулай ук инде менә балалар булу бик куаныч һәм бик сөенеч инде. Хәләленә үрнәк тормыш иптәше, сердәшче дә булып яшәргә, дөнья яңалыклары белән кызыксынып барырга, шул ук вакытта биш вакыт намазын калдырмый укырга җитешеп, кыскасы, тавык та чүпләп бетерә алмаслык вак-төяк мәшәкатьләрен уфтанмый гына башкарып яшәүче Лилия тәрбияче дә бит әле. Күбәләк балалар бакчасында аның төркеменә йөрүче һәр сабый турында Үз баласыдай яратып сөйләве райондашыбызның гаҗәеп олы йөрәкле булуын күрсәтә. Инде әбкәем өйрәтәдер инде менә кешеләргә яхшы бул кызым, алар сиңа таш белән атсалар да, аш белән ат аларга, барыбер яхшы булсаң кешегә, алар сиңа начарлык китермәсләр дип ул мине тәрбияләп үстерәдер. Әнием дә шулай ук, әтием дә шулай ук әйтәләр. Һәм инде менә бу аларның менә бу киңәшләрен мин гомер буе тотам. Һәм инде үзебезнең балаларга да менә шушы әйберне сеңдерергә тырышам. Бу дөньяда инде Аллаһ Тәгалә һәрбер кешегә дә сынау бирермен дигән. Шуңа һәрбер кешегә бу тормышта бер сынау килә һәм шул сынау ны шул сынау кешене үзгәртергә может инде, кайсы якка булса да, или яхшы, или начар якка инде. Минем инде үземнең бер туган сеңлем чирләп киткәннән соң, ул 18 яшендә инде чирли башлады да, үзе шигырьләр дә язады инде. Аның бер шигыре бу дөньяда инде миңа бик зур тәэсир итте. Эй, кешелек, кил аңыңа, без җирдә кунак кына, матур эшләр калдырырга вакыт аз бик чак кына дигән. Шушы сүзләр инде бу, бу тормышта инде мине бик минем йөрәккә бик нык кагылды. Сынаудан соң инде без инде дин юлына бастык. Әти-әниләре белән балалары горурланып яши. Безнең әти-әни кебек кешеләр җир йөзендә тагын бармы икән? Без аларның ачуланып эндәшкәнен, орышканын да белмибез. Тыныч кына нәрсәнең яхшы, нәрсәнең яман булуын аңлатып бирәләр. Әдәп-әхлак кагыйдәләре, тормыш кануннары турында безгә әти-әни һәрвакыт сөйләп тора. Укуда сынатмаска, йөзләренә кызыллык китермәскә тырышабыз, ди балалары. Аллаһы Тәгалә миңа шундый әти-әни биргән өчен аңа чиксез рәхмәтлемен. Алар минем өчен иң яхшы кешеләр, алар минем өчен иң изге кешеләр. Алар булмаса, мин үземнең тормышымны күз алдыма да китерә алмас идем. Әнием минем иң якын сердәшем. Әтием мине һәр эштә дә яклап, саклап, миңа үзенең киңәшләрен биреп. Әтием белән әнием безгә кечкенәдән үк өлкәннәрне хөрмәт итергә, аларга булышырга киңәшләр биреп өйрәттеләр. Без гел өлкәннәргә булышабыз. Миңа алты яшь. Мин Күбәләк балалар бакчасында алтынчы капелька группасында. Мин бадминтонга, йөзәргә, спортны бик яратам, тамыш ткәреп. Бербөтен булып яшәгән Закировлар гаиләсе шатлыкларны да, килгән борчуларны да бер йодрыкка төйнәп, тырышып эшли дә, матур итеп яши дә белә. Тату яшәгез, бәхетле булыгыз дигән теләкләр белән мин Римма Авзалова сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз, очрашканга кадәр. Татмедианың өч һәм аннан да күбрәк басмасына языл һәм призлар уйнатуда катнаш. Квитанция копияләрен почтага җибәр һәм телефоныңны күрсәтергә онытма. Укы һәм от.